Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 kanalında turdan-tur efirda medeni ağırtı topşuğu. Barınızға da матур һәм уңышлы көн тілеп, сізді сәлемлеймен Гүлүсә Сыңғатуллина. Мәдәниятебез көндә үсештә, үзгәрештә. Һәм бу бер дә гаҗәп түгел, чөнки заман үзгәрә, заман белән бергә яшьләрнең фикерләү сәләте дә үзгәрә. Заман сәнгатының иң популяр юнәлешләренең берсе ул әлбәттә рэп. Бездә бүген кунакта Россия күләмендә танылган рэп башкаручы яшьләрнең кумиры Альберт Нурминский. Хәерле көн, Альберт. Сәлам дуслар, сәлам барыгызга. Ничек кәефләрегез, ничек килеп җиттегез? Рәхмәт, үзегездән чикеп беткәнме? Аллага шөкер, сез килгәч тагын да яхшырды. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде әйтеп үткәнебезчә, тапшырубыз турдан-тур эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 800-500-32-55. Альберт, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Альберт Нурминский, Россия күләм танылган татар рэперы. Альберт Балташ районы Норма авылы егете. Бүген туган авылы исеме аның тәхәллүсендә дә шагыла. Бала чактан Эйкон, Эминем кебек рэп укучыларның иҗатына ашык булып үсә. Шуның тәэсирендә 13 яшендә беренче җырын яза. Альбертның дебют саналган клибы социаль селтәрләрдә 60 миллионнан артык карау җыйган. Соңрак рэпер яңа рекорд та куя. Валим дип аталган җырының караулары 100 миллионнан да артып китә. Урам стиле, егетләр тематикасы Нурминский иҗатының төп юнәлеше санала. Бу аның җырларында да шагыла. Статистикага күз салсаң, татар яшьләре мондый төр жанрга сусаган булган. Нурминскийның йолдыз булып кабынуы шушы хакта сөйли. Зур уңышларга ирешкән үзебезнең татар рэперыбызда бүген кунакта. Альберт, менә рэп ул сезнең яшәү рәвешегез дип әйтсәм дә миңа калса бик дөрес булыр, чөнки сез әлеге жанрны бик яхшы беләсез һәм әлеге юнәлештә актив кайныйсыз. Менә заман сәнгатендә рэпның ничек бәялисез? Ул бүгенге көндә популярмы, әллә инде басыла башладымы? Мин уйлыймча, бүгенге көндә инде рэп ул яшьләр арасында бик популяр. Бик шундый көндәлек тыңлый торган җыр или рэп жанры дип әйтсәк дөрес була. Шуңа күрә үзем дә инде бик яратып тыңлыйм. Көндәлек юлда барганда, өйдә, кайда булса да шул рэп белән бергә йөрим инде. Димәк, көнегез рэптан башлана һәм рэп белән тәмамлана. Менә әйтеп үттегез, яшьләр тыңлый дип. Өлкәннәр әлеге жанрга тартыламы? Өлкәннәр мин уйлыймча инде бик аңлап бетермидер ул жанрны. Чөнки алар заманда рэп бик актуаль булмагандыр, аларга күбрәк теге попсарак, шундыйрак, попса буларак җырлар шагандыр. Инде яшьләр калса, алар инде мин уйлыймча плейлистта шул рэп таңна, рэп хип-хоп дип аталган инде. Шул шундый плейлисттан тора дип уйлыйм. Менә минем шуңа да игътибар иткәнем бар, бүгенге көндә балалар да рэпны яраталар шикелле. Менә рэпның бит инде темалары төрле булырга мөмкин. Менә бу нисбәттән ниндидер шикләүләр бармы? Андый шикләүләр юктыр. Кем ничек булдыра, кемдер мәхәббәт турында яза, кемдер авыр тормыш турында язадыр, кемдер кайдыр барганын яза, ял иткәнен, кем ничек күп акча бетергәнен язадыр, кемдер машина, темалар төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә ул теге андый рамкалары юк дип уйлыйм. Сез онда язасыз, сез онда язсан да була дип уйлыйм инде. Менә рэпны без бит инде чыннан да еш кына әйтәбез, көн кадагындагы мәсьәләләрне күтәрә шул вакытта, социаль проблемаларны да дип. Менә шулай да аерып әйтсәк, нинди темалар аеруча да актуаль? Рэпка хас булган темалар шул мин уйлыймча шул авыр тормыштыр теге нәрсәгәдер именно рэп формасында аны кешегә җиткергә җайлырак дип уйлыйм. Чөнки рэпта ул более теге уку рәвешендә әйтелә һәм чиктер шигырь буларак ул кешегә барып җитәме инде, или кеше аны чиктер шулай воспринимать итәме җайлырак, чиктер теге тыңлаучыга ул аны җиткереп җитә. Шуңа күрә именно рэп белән инде кеше үзенең проблемаларын менә сөйли, теге аңа җайлырак дип уйлыйм. Миңа лично теге менә мин попса рәвешендә аны сузып моңлы итеп әйтә алмасын. Рэп рәвешендә теге ул теге менә безнең сөйләшүгә якынрак. Шуңа күрә рэп ул инде шундый
сөйтіп айтайын. Шундай жойлырақ, в общем, донести до людей. Һәм шул рәвешле әлеге проблемаларның шешелешендә. Инде әлбәттә, кеше үзенең шигырь дип әйтәбез инде. Сүзләрен шулай итеп рэп аша тапшырып, ул жойлырақ. Менә сүзләренә килгәндә, барысында үзегез язасызмы? Әлбәттә, үзем барысында бүтән ничә җырым бар. Бүтәнсе үземнән хакта язылган. Менә шулай да шагыйрьләргә мөрәҗәгать иткәнегез булдымы? Юк, беркайчан миңа күпме шагыйрьләр чыккан бар. Әйдәгез безгә язабыз. Мин алай итеп алганда кешеләргә дә үзем язмыйм, чөнки ул мин кешегә язсам, ул минем ничектер менә үзеп алган була, минем тарихны үзеп алып, миңа бирә алмыйм. Ул минеке, мин үзем турында язам. Һәм шуңа күрә мин айтып теге миңа мөрәҗәгать иткәннәр дә бар. Язып бирин дип, пожалуйста, менә син булдырасың бит дигән шуңа митәм. Экләр ачылмаз, андыслар мин андай белән заниматься мин үзем язам. Чөнки мин сезгә язсам, сез аны аңлый алмассыз, аны аңлый алмаячаксыз, дөрес теге итеп җиткерә алмаячаксыз. Шуңа күрә менә үзем ничек барча язам. Димәк инде рэпер ул шул вакытта башкаручы да, композитор да һәм шул вакытта шагыйрь дә булып чыга. Менә шулай да без бит инде беләбез, күпчелек очракта рэп жанры ул инде рус милләтенә хас. Алар инде аны аеруча да яраталар. Менә бүгенге көндә татар милләте ярата дип әйтеп буламы? Менә мин опытны булган я, ничә ел элек мин беренче үземнең рэпларны татар телендә яза башлаган бит. Ул вакытта рэп теге мин айтып теге бик наблюдать итмәгән мин, но булгандыр инде. Чөнки, нәрсәгә әйтәм, минем рэп ничектер кирип китте халыкка, аны яраттылар, аны менә бүтән җирдән тыгына бирде, теге мактанып әйтүем түгел. Каягына бармасак, мин әле башлап җибәргән генә теге артист дип әйтсәм инде, әле рэп жанрында и безнең әйберләр клублар җыйлай һәр кеше белән. Аннары мине зур сәхнәләргә чакыра башладылар, теге солянкаларга, тегендә монда инде татар артистлар белән бергә и минем рэп ул ничектер аерылып тора, бүтәннәрдән кала. Аңа карамастан кеше аны бик яхшы воспринимать итә, теге прям поддержкасы көчле язалым. Аннан соң менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә сезнең хакта шундый бер мәгълүмат куйган идем. Сез Россиянең кайсыдыр шәһәрендә татарча рэп башкаргансыз икән. Әйе, мин теге тырышам инде шит шәһәрләрдә татар телен теге ничек әйтим. Күсәтергә, менә чөнки кеше дә сорый, Альберт, синең җырың бар әле, менә теге шундый матур ни телдә ул митәм безнең, мин Туган телемдә. Туган телемдә әлбәттә. Әйтә шуны куй әле дип, бүтән зал сорый әле митәм. Точно кирәкме? Чөнки кемгәдер ошамаска бар, кемдер вообще. Алар инде күпсә әйдә, конечно, теге һәм әлбәттә инде мин Татарстанда выступать иткәндә мин татарча җырларны бер-ике җырны җырлыйм инде. Шит шәһәрләрдә менә сорасалар, әйдә тагын берәрсә иттем дә, теге җырны куй әле дип. Пожалуйста, кирәк икән, сорыйлар икән, итәбез инде. Бик рәхәтләнеп тирәләйме туган телдә булгач? Бик әйбәт заходит кешеләргә тип. Бин шундый теге восточный мотивлар белән бит әле шундый кеше шатып итә. Әле аннары тыңлый башлар теге соцсетләрдә отмечать итеп шул җыр белән выкладывать, ну, как бы кешегә ошый, димәк. Менә аннан соң иҗат юлыгызда шундый әйбергә игътибар иттем. Менә сез гадәттә рус телендә дистәләгән җырлар чыгарасыз да? Аннан соң инде үзебезнең туган телебездә санаулы җырлар гына иҗат итәсез. Менә бу вакыт арасында халык ничектер суынырга өлгерми микән? Әйткәнчә, башлап җибәрдем мин татар телендә, һәм минем определенный аудитория булып, җыелгандыр. Аннары инде никтер вакыт үткәч, мин инде аңладым, рус җырлары әйбәтрәк керә. Заходин диме? Тыңлыйлар аларны. Аңа карамастан барбер мин татар телендә рэпны онытмыйм, язарга тырышам, чөнки ничектер күңелгә якынрак, ничектер менә җыела, ул бит ничектер аңлата алсам, ничектер энергия җыела, менә әйтәсе килә, ничектер җиткерәсе килә, шуңа күрә менә ул җыелган энергияне мин кайдыр җиткергә тиеш, һәм менә татар телендә Аллаһ шөкер дип әйтсәм, дөрес булыр, язам, шулай тырышам инде. Без инде үз чиратыбызда тагын да күбрәк матур җырларыгызны көтеп калабыз. Менә Альберт, аннан соң бер әңгәмәгездә сез шундый сүзләр әйткәнсез, кай вакыт яңа җырлар иҗат итәргә мине әбием өтәрә дигәнсез. Менә нинди җырларыгыз аның йогынтысында туды икән? Хәтерлисезме? Булгандыр инде элек. Минем әбием хәзер 92 яшендә. Аллаһка шөкер, субханалла. Әбигә зур сәлам. Карыймы безне? Карыйдыр дип уйлап. Әйбер нәрсә әйтмәкче, ул инде авылда дип әйтим инде, үз вакытында җырлап биргән, кайдыр Мәскәүләргә очтым дип сөйләгән бар иде, тагын чит илләргә очып җырлап биргәннәр.
Бәлки минем сәләтем ondan да әзрәкләккәндер дип уйлыйм. Һәм инде ул без кичне вакытта ул безне эш күрәе, теге укый, догалар укый һәм җырлап та җибәрә. Шуңа күрә бәлки истә калгандыр инде, миңа шулай ошап калгандыр дип хәтердә шундый менә калганнарын әйтәм инде. Шуңа күрә әбием инде мине әзрәк теге илһамландырды дип әйтсәм дә, бәлки дөрес булырдыр. Менә бүгенге көндә статистикага күз салсак, бездә менә ни өчендер рэп башкаручылар барлыкка киләләр дә һәм кыска гына вакытта юк табылалар. Ничек уйлыйсыз, менә моның сәбәпләре нәрсәдә икән? Монда сәбәпләр күп булырга может инде, ничек дитим, кемне яңа башлаучы, ул инде башлап карый, тырыша, берничә ел тырышырга может инде теге күрмәсә, ничек дитим инде. Бу җырлы әйбәт килеп чыкмаса, ул инде теге, кулын селтәп, теге ташырга может. Бәлки икенче вариант, инде резко күтәрелеп китсә, татарның артист инде әйтәм, неважно, теге татар телендә буламы, рус телендә буламы, ул инде акча исен сизә, ул теге йолдызлык чиреләгә аңа, ул аны теге менә ничектер теге дәва итмәкче була, тик аны килеп чыкмаска может, һәм ул аны теге менә депрессиягә батып, шунда я бер шундый булырга да может, теге тоже ташлый, шундый булырга может, белмим. Миндә андый юкалаш. Әмма яшьләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Яшьләргә киңәш именно рэплар буенчамы? Егетләр, дуслар, тырышыгыз, пробуйте, старайтесь дигәндә инде әйтмешләр. Барбер нәрсәләр килеп чыгыра тиеш. Инде сезнең күңелегездә булса, аны җиткезергә кирәк, тырышырга кирәк. Бер әйберләр башлап, булмады дип ташларга ярамый. 1, 3, 4, 15 булырга может. Барбер нидер сыйфаты булырга может. Шуңа күрә ташламагыз, яраткан эшегез белән шөгыльләнегез, уңышлар сый. Оннан соң бит әле менә беренче вариантка тукталып бетсәк, әйтегез бит әле, менә халык кабул итмәсә дидегез, менә шуннан да халыкның да актив булуы кирәктер. Шулай бит, әгәр дә ошый икән, бу хакта язарга, иҗатчыны канатландырырга кирәктер. Әлбәттә, халыкның поддержкасы ул бик мөһим, чөнки артист аны сизмәсә, ул инде бушка эшлим дип, бушка в каком смысле әйтәм инде, теге поддержка инде, теге акча финанс якларына әйтмим инде. Ә менә именно ул бит менә эшлим, ул бит кешегә аны тыңлап бирсә, ул аңа үзенә дә күңеле була. Кадәр машина ишетсә, бу мин җыр дип, янда дуслары, иптәшләре әйтсә, менә мин синең җырны ишеттем дип, улар күңелле, рәхәт, син тагын да катрак эшлисе килә, тагын да күбрәк халыкка дигәндә, язасы килә инде. Менә сезне илһамландырган шәхесләр бармы? Кемнәр сезнең өчен өрнәк? Яшерен батырым түгел, мин чит илләр теге менә мин яраткан дип әйтсәм дөрес булыр инде. Тыңлап йөрүче артистларым бар, ул теге западный дип әйтәм инде. Шуларга тыңлап, илһамланып йөрим инде җайлап шунда. Бер дәгъманда дип. Дөрестәңле шул инде теге ничектер рус теле мин артистлар мине бик илһамлар, чит ил тыңлап, карап, алар рәвешләрен, аларның ничектер менә именно речитативларын ишетеп, теге менә миңа шулай итеп теге күңелле, рәхәт, ошый, мен аны тыңлап бирим, һәм үзем дә шулай итеп подражать итмәкче булам инде. Димәк, югарылыкка омтыласыз, шулай бит? Альберт, менә бу урында тукталып, тагын бер сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез сездә кунакта булып кайтты. Бергәләп ул әзерләгән сюжетны карыйк әле. Игътибар экранга. Татарда рэп бармы дигән сорау һәрвакыт риторик иде. Рэп дөньясына Альберт Нурминский бәреп кергәнче билгеле. Шуннан да әлеге рэпер яшь тыңлаучылар арасында үз вакытында фурор тудырган шәхес. Бүген без Тавыш яздыру студиясына килдек. Альберт Нурминский тарафыннан хиҗрлар ничек тууын үз күзләребез белән күрербез. Тавыш яздыру студиясына без килгәндә биредә инде шын мәгънәсендә эш кайный иде. Жыр яздыру микрофон артыннан башлана. Альберт та үз позициясендә. Берничә дубль, җитешсезлекләрне шомарту, төрле вариантларны күз уңыннан уздыру, композитор, аранжировка остасының тылсымы һәм вуаля, җырның төп өлеше әзер. Аннан эш махсус эффектлар өстәү, көйне байыту, төрле фишкалар кертү кебек иҗат белән дәвам итә. Илһам ул иң мөһим әйбер. Читлегә елтырга барсам, әнитән миңа барып кайт, теге илһамланып кайтырсың дип якшылы әйтәм. Мине менә матур теге диңгезләр, комнарында пальмалар илһамдырмый. Гади урам тормышы, теге шундый менә кешеләр ничек яшәгәнен, малайлар, ничек аларның шундыйрак менә ничектер миңа шундый әйберләр ошый. Бу альхамдулилла дигән җыр, менә шуннан да миллионы бик тиз яздым. Менә мин
Меңа язар Альберт татарчаны онытма митем нестон яздырган микән. Нәрсәдер язасы килә. Именно шуннан бәйтәм мин бу соңгы елларда күпме, событиялар булды инде минем тормышта. Мин шуны туран чыкты уйландым да, митем, әлхәмдүлилләh, әйбәт кенә үтте бит барысы да, шуны турында языйм әле митем, точно менә шул әлхәмдүлилләh дигән сүз мин сезгә чынлап әйтәм, мин аны менә җырны 40 минутта яздым. Мин Аллага үтеп киткәнем районга. Мин үзем татарча җырларны тыңлап кайттым. Имитем инде бер 6 ел, 7 ел үтте бит, даже күбрәк булгандыр инде ул җырларга заңа. Мин тыңлыйм аның мәгънәләрен, митем ничего себе мин язганмын. Митем ничек шул язганмын микән мин даже как бы үземә поражаюсь, менә шул реально до мурашек шундый прям митем прикольно вообще. Шул рәвешле Нурминскийның хитлары ничек тууын үз күзләребез белән күзәтә алдык. Чыннан да мавыктыргыч күренеш. Альбертның иҗаты аркасында татар рэпы бар дөньяга ишетелде. Бу юнәлеш яңа сулыш алды. Әфәрин, Альберт! Шыннан да әфәрин, һәм тамашачыларыбыз игътибар иткән булсалар, әлеге сюжетта біз бик матур җыр ишетеп беттек. Һәм бездә шыннан да яңалык, сезнең белән берлектә төшерелгән яңа промобыз дөнья күрәчәк. Һәм сез махсус безнең тапшыруларыбыз өчен яңа җыр яздырдыгыз. Татар телендә безнең тапшыруларыбыз һәм туган илебез турында. Менә әлеге проектта катнашу сезгә нинди дә булса яңа эмоциялар бирдеме? Әлбәттә, инде яңа нидер проектлар, тем более татар телендә булгач инде миңа бар үзенчә күңелле рәхәт, чөнки без монда мин туып үстем, яшим, мин аны ишетәм, күрәм, һәм инде миңа инде монда өлеш кертергә бу эшкә дип әйтәм, миңа аеруча шундый күңелле рәхәт. Һәм телеканалда, димәк, бик тиздән сезнең белән бергә күренәчәкбез. Альберт, бәлки кушымтасын башкарып та үтәрсез. Әйдәгез. Туган илне ярар, туган телне ярар, онытма үстер сакла, бергә киләчәккә атла. Туган илне ярар, туган телне ярар, онытма үстер сакла, бергә киләчәккә атла. Шыннан да искиткеч, һәм тагын шунысын да әйтеп бетәргә кирәк, әлеге җыр Резидә Гобәева сүзләренә иҗат ителде, һәм миңа калса чыннан да бик әһәңле һәм бик матур җыр килеп чыкты. Менә коллаборация дип әйтеп үттек бит инде. Менә бу әйбергә карашыгыз ничек? Бөтен тәкъдимнәрне дә ике кул белән хуплап алып кабул итәсезме, әллә инде шулай да сойланасызмы? Коллаборация дигәннән бик сирәк улам, беләсезме, ничектер үзем эшләргә тырышам, чөнки үзем булдырам, Аллага шөкер, ничектер булгалады минем беренче коллаборация татар артистлар белән дә, инде рус артистлар белән дә. Бик сирәк, чөнки әйткәнемчә үзем әйбәтрәк булып чыга бу. Ай, әйткәнем там. Юк, инде күңелеңгә ошый икән, мин уйлыйм икән, менә миңа әйбәт, ошый, мин, конечно, за. Ике куллап. Беләсезме, минем тагын сезгә нинди сорау биреп үтәсем килә. Менә төшерү процессы вакытында кием мәсьәләсендә безнең берникадәр сорау туды. Шулай бит, гадәттә бит инде рэперлар шундый кәттә, текә язылы футболкалар кияргә яраталар. Менә клипларыгызның берсендә без сезне костюм чалбардан күрдек. Менә рэперларыбыз матур итеп костюм чалбарлар киеп чыгыш ясасалар, ничек булыр икән? Мин уйлавымча, ул ничектер кешегә бүтән төрле кеше. Неужели? Менә бит кешечә киенә беләс дигән шикелле бар. Ул миңа тоже ошый, классикиннән костюм чалбар дигәндә инде ничектер образны үзгәртә. Кеше сине белә шундый, менә син шундый рэпер, шундый җырлый аласың дип, һәм костюмны күрә икән, менә бит совершенно менә матур малай дип. Менә үзгәрә инде, как бы менә бит матур булган дип әйтәләр инде, сыкланалар. Миңа үземә дә ошый теге менә кайвакыт классика күрмәк чалбарлар киеп, ничектер әзрәк теге разнообразие булды бит инде. Төрлелек кирәктер улаймы? Әйтик, мәсәлән, сәхнәдән сезнең каршыгызда Нурминский дип игълан итәләр, һәм сез костюмнан килеп чыгасыз ди. Шуннан да тамашачыларда ниндидер яңа хисләр уяначак миңа калса. Шулар бит туя инде бер образда күреп. Менә монда главное теге переборчить мәскәне, теге ленди. Шамасын белергә. Шамасын белеп,
Әлләнде кыландырмаска бик. Альберт, менә ни кызганыч, шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Һәм тапшырубызны йомгаклап тагын шундый сорау бирәсем килә. Бездә рэп сәнгате зур үсеш алсын өчен ниләр эшләргә кирәк? Бездә рэп иң беренче инде үзеңгә кешегә ошарга тиеш. Менә булса, ниндер артистлар туып килсә, Алла бирсә, бәлки алар бардадыр, тырышырга кирәк. Теге менә мин ниндер әйберләр яулыйм дип эшләргә кирәк. Күңелем эшләргә кирәк дип уйлыйм инде. Ниндер менә индианнары шуннан күз күрәйне, күрнәйне, сине тыңлыйлармы, тыңламыйлармы, шуннан кеше аңлый инде. Әйткәнемчә инде тырышып, әйбәтләп, җиткезеп ахырына хәтлек эшләргә кирәк. Әмма бу рэперларны берләштерә торган чаралар кирәкме икән? Ник хәзер бит бик күп чара шул интернетлар. Күбесенчә анда бар инде бит. Алар бер-берсен күрәләр, кемдер урамда, бер индианда сообществоларда буладыр инде. Бер-берсен ишетеп беләләрдер, күрәләрдер. Элек менә батллар бар инде, мен анда катнашкан юк, ишетеп беләм. Хәзер бетте буган ял, замансы буга икенче, интернетта бөтен салгач. Ул инде күршәк кирәк тә түгелдер дип уйлыйм, чөнки әйтәм инде бүтән шу ничек булдыра яза, шелтәргә, интернет шелтәрләренә куя. Инде бүтән шу 15 соцсетлары бар, монда тегесе монсы. Шуңа бүтән кеше инде күреп беләләр, кем кая икән. Иң мөһиме эзләнергә һәм алга барырга, шулай бит. Альберт, бүген безнең студиябызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә сездән мотор, шундый тирән эчтәлекле җырлар көтеп калабыз. Иң мөһиме алар үзебезнең туган телебездә булсыннар. Һәм җырдагы сүзләр белән әйтсәк, туган телең, туган илең белән киләчәккә атла. Уңышлар сезгә. Сезнең белән горурланабыз һәм сокланабыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.